башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм. Шуңар күрә сөям җаным тәнем белән. Габдулла Тукай Туган тел. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән, ә аннары төннәр буе әткәм хикәят сөйләгән. Габдулла Тукай, Гали белән Кәҗә. Безнең Гали бигрәк тату Кәҗә белән. Менә Кәҗә карап тора тәрәзәдән. Гали аны чирәм белән кунак итә. Кәҗә сакалын селкетә. Габдулла Тукай сабыйга. Һич сине куркытмасыннар. Шүрәле, җен һәм убыр, барчасы юк сүз, аларның булганы юктыр гомер. Җен фәлән дип сөйләшүләр искеләрдән килгән ул. Сөйләве яхшы, күңелле, шагыйрәнә ялган ул. Әйт әле, күбәләк, сөйләшик бергәләп. Бу кадәр күп очып, армыйсың син ничек? Ничек соң тормышың, ничек көн күрмешең? Сөйләп бирче төзек, табалансың ризык. Габдулла Тукай, Кошчак. Кичә мин читлек ачтым, андагы кошчыкны коткардым. Күңелсез тотканымны киң яшел урманга кайтырдым. Аңар бирдем озатак мин, үзем дә шул вакыт күрдем. Тынычлап калды никтә һәм тәмам иркәләнде күңелем. Габдулла Тукай, Кызыкай шәкерт. Әй, Диләкбай, өйрән син, ал аягыңны берлә тот. Аума, аума, тоттыр утыр. Төз утыр, яхшы утыр. Ни газаплыйсың болай син? Мин бит әле бик кечкенә. Мин туңа тик ике айлап кына, я өч кенә. Габдулла Тукай, Карлыгач. Күптән түгел безнең тәрәзә капкачын Оя итте минем сөйгән карлыгачым. Ул көн буе аузы берлән балчык ташый. Балчык берлән матур итеп оя ясый. Күп эшләде иренмичә. Бара-бара чыгарды ул матур-матур балалар да. Ачыксалар карлыгачның балалары. Чебен-черки тотып кайта аналары. Габдулла Тукай Су анасы. Җәй көне. Эссе һавада мин суда коенам, йөзәм. Чәчрәтәм, уйныйм, чумам, башым белән суны сөзәм. Шул рәвешчә бер сәгать ярым кадәрле уйнагач, инде шаять бер сәгатьсез тирләнәм дип уйлагач, йөгереп чыктым судан. Тиз-тиз киендем өс-башым. Куркам үзем әллә нидән, юк янымда юлдашым. Бер вакыт китәм дигәндә, төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада. Көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак берлән утыра тузыган чәч сачын тарап. Габдулла Тукай, Ана догасы. Менә кич. Зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен өйләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын. Иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп барган халык йоклый. Каты, тәмле вә рәхәт уйларга талган. Габдулла Тукай, Милли моңнар. Ишеттем мин кичә берәү җырын. Чын безнеңчә матур, милли көй. Башка килә уйлар төрле-төрле, әллә нинди зарлы, моңлы көй. Өзелеп-өзелеп кенә әйтеп бирә татар күңеле, ниләр сизгәнен. Мескен булып торган 300 елда тәкъдир безне ничек изгәнен. Габдулла Тукай пар ат. Җиктереп пар ат Казанга туп-туры киттем кара. Чаптыра атларны күчер, суккалап та тарткалап. Кич иде. Шатлык белән нурлар чәчеп ай ялтырый, Искән әкрен җил белән яфрак агачлар калтырый. Һәр тараф тын. Уй миңа тик әллә ни җырлый, укый. Нәрсәдәндер күз эленгән һәм тамам аска.